Авылыбызның горурлыгы да, тарихы да булып яшәгән олы яшьтәге якташларыбызның бәйрәмнәрен каршы алу гаиләләре өчен генә түгел, бар авылдашларыбыз өчен дә бәйрәм. Менә бүген кояшлы иртәгә төренеп, үзенең олы юбилеен Урта Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Билялова Гөлҗиһан Билял кызы да каршылый. Аңа 80 яшь тула. Ихластан ошбу гомер тантанасы белән аны барлык бала оныклары. Новоспасск бистәсеннән улы Расим, килене Сурия, Мәскәүдән оныгы Рамил, тормыш иптәше Җәмилә, оныкчасы Кәрим, оныгы Илгиз, Урта Терешка авылыннан улы Марс, килене Наилә, оныгы Венера, тормыш иптәше Али, оныкчасы Мәдинә һәм Мансур, Сызрань шәһәреннән оныгы Эльнара, тормыш иптәше Рөстәм, оныкчасы Динә, Урта Терешка авылыннан кызы Флора, кияве Ирек, оныгы Эльвира, тормыш иптәше Илгиз, оныкчалары Илдар һәм Эмиль, оныгы Рөстәм котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 1941 елны гаиләдә 3нче бала булып, табигатьнең иң матур кочагында урнашкан Югары Терешка авылында Газиз әниебез дөньяга аваз сала. Аңлашылганча, бөек Ватан сугышы башына эләгә безнең фәрештәбезнең балачагы. Шуңа ул бик авыр вакытлар була. Ятимлек дигән әче фаҗига аны ай ярымлык вакытта ук таба. Башлап әтисе, аннары 4 яшендә әнисе дә үлеп китә. Әтисенең әнисе, әбиебез 3 баланы бер ялгызы үстерә. Ата һәм ана назы күрми үскән балалар бар эшкә дә өйрәнеп, авырлыкны үз җилкәләрендә тарталар дигәндәй. Үсеп буйга җиткәч, ул Урта Терешка авылы егете Абдулхак Шөкүр улы Биляловка киявгә чыга. Тату гаиләдә безне 3 балаларын үстерәләр. Авырлыклар кичереп, дөньяның әшесен, төшесен күреп гомер кичерделәр. Бүгенге көндә бар балалары да үз гаиләләре белән яшәп киләләр. Әниебезнең иң олы байлыгы 6 оныгы һәм 6 оныкчасы бар. Әтиебезне, тормыш иптәшен, бар канатын югалтса да ул бу дөньяда безгә карап көч, дәрт табып яши. Йомшак күңелле, сабыр фәрештәбез безгә һәр вакыт яхшы киңәшләрен биреп, кеше булып яшәргә өнди. Без аны олы ярату белән сөеп, хөрмәтләп яшибез. Ул исән булса, без бәхетле. Шөкер, бүгенге көндә әниебез исән сау, аяк өстә. Безнең өчен ул үзе бер зур шатлык. Ул һәр баласын гаиләләре белән ишек алдыннан каршы ала. Мул табынын корып, үзенең бөтен җылылыгын биреп, балаларына, оныкларына, оныкчаларына куанып, шатланып яши. Кадерлебез, ихластан сине шушы матур юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Алда да бала оныкларыңа үрнәк күрсәтеп, озын-озак яшәсәң иде. Без сине нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Якты йөзле, тәмле сүзле, Газизлардан Газиз әниебез. 1000 рәхмәтләр укып сиңа озын гомер, саулык телибез. Әле тагын бик күп еллар дәртле типсен кайнар йөрәгең. Бәхетле бул әни, рәхәт яшә, читләп бетсен кайгы борчулар, гел шатлыклар гына алып килсен, һәр туачак матур алтаңнар. Сәламәтлек сине ташламасын, болыт капламасын көннәрне. Яшә әни, бик озак шатлык белән. Син бит безгә бик тә кадерле. Хөрмәтле Гөлҗиһан Биляловна, сезне чын күңелебездән олы юбилеегыз белән без дә котлыйбыз. Ныклы сәламәтлек, озын гомер, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, шатлык, куанычлар теләп матур җырны бүләк итәбез. Бәхетле булыгыз. Ашыгыплар каршы алырга дип, әни чыккан капка төбенә. Җиңел
Елшәләп ак яулыгын бәйләп, шәлен салып менә иңенә. Кайткан чакта безне каршы алыр, киткәндә кул болгап узатыр. Безне тыңлар, киңәшләрен бирер, акыл сүзен әйтеп юатыр. Синең дога теләкләрең саклап, йөртәләр олы юлларда. Дизбе тартып торган кебек гөлсин, күз алдымда минем уйларда. Кайткан чакта безне каршы алыр, киткәндә кул болгап узатыр. Безне тыңлар, киңәшләрен бирер, акыл сүзен әйтеп юатыр. Әни, сабыр канатым син, күңелемнең моңлы бер кылы. Синең сүздән, синең теләкләрдән башлана бик тормышның юлы. Кайткан чакта безне каршы алыр, киткәндә кул болгап узатыр. Безне тыңлар, киңәшләрен бирер, акыл сүзен әйтеп юатыр. Кайткан чакта безне каршы